Займ шартнамасы буенча бурычны һәм процентларны түләттерү турындагы дәгъва нигезендә граждан эше карала. Баш бухгалтер банктагы үз счетыннан алып зур суммадагы акчаны күптән дус мөнәсәбәттә булганга күрә распискасыз гына үз фирмасының бер хезмәткәренә тапшыра. Ләкин хезмәткәр шартнама булмауга нигезләнеп акчаны кире кайтарудан баш тарта. Дәгъвачы акча тапшыру фактын раслый алырмы? Барыгызның да торугызны сорыйм, суд килә. Барыгыз да утырыгыз. Гражданка Мөхәммәтова Гөлшат Фаиз кызының Сафин Рауль Ришат улына карата заем шартнамасы буенча бурычны һәм процентларны түләттерү турындагы дәгъва нигезендә граждан эше карала. Дәгъвачы вәкиле Җәлилова Әлфия Рөстәмовна һәм җавапчы вәкиле Ефизова Лилия Җәлил кызы, сездә вәкаләтләр биргән затның ышанычнамасы бармы? Әйе бар. Вәкилләр ышанычнамаларны суд утырышы сәркәтибе аша бирегезне сорыйм. Дәгъвачы, сез үзегезнең дәгъва таләпләрен хуплыйсызмы? Әйе, хуплыйм. Җавапчы, дәгъваны таныйсызмы? Юк, танымыйм. Яклар, сез бәхәсне тыныч юл белән җайга салырга теләмисезме? Юк теләмибез. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә. Рәхмәт итегез. Узыгыз трибунага. Мин төзүче оешмасында баш бухгалтер булып эшлим. Бездә Сафин Рамил Ришатович директор машинасын йөртә. Мин аны бик күптәннән беләм һәм безнең үзара мөнәсәбәтебез бик яхшы. Оешма кичкенә булгач, анда барсы да берсен-берсе бик яхшы беләләр. Бик еш кына төшке аштан соң без бергәләп чәй эчәбез. Һәм шулай бер вакыт Равил Ришатович эшкә бик кәефсез килде. Һәм мин аңардан нәрсә булды, нишләп кәефең юк дип сорадым. Шуннан ул үзенең әнисе авыруын, барлык акчаларының әнисен дәвалауга тотылуын, хатынының зарлануын һәм гомумән гаиләдә конфликтлар булуын әйтте. Шул вакытта сөйләштек тә шуның белән битеп китте. Аннары тагын бер аратнадан тагын шулай бергәләп чәй эчтек инде. Һәм шулай берничә атна буе без аның белән күрешкән саен ул үзенең гаилә хәлләре турында сөйләде, һаман зарлануын дәвам итте. Һәм шулай бер вакыт ул әнисен дәвалауга бик күп зур сумма акча кирәклеген һәм үзенең җыйган акчасының җитмәвен 130 мең сум акчаны биреп торуымны таләп итте. Бурычка. Мин инде аның директор белән яхшы мөнәсәбәттә булуын белеп, ник соң син директордан акча сорап тормыйсың дип сорадым. Ул булай да әнигә аның ярдәме күп тиде дип. Дәгъвачы, анысы аңлашыла, ләкин сезне эш асылын аңлатуыгызны сорыйм. Әйе. Мин менә кешегә ярдәм итәргә булдым. 2019 елның 1 сентябрендә 6 ай срок белән инде процентка бурычка мин аңа 130 мең сум акча бирдем. Алмадым мин синен акча, алмадым. Әйттем син демешә алмадым. Кырыс син моны. Сыланыгыз утырыгыз. Утырыгыз. Гафу итегез. 2020 елның 1 мартында акчага инде 1 ел булды. Ләкин аның бер генә тиен дә әле бүгенге көнгә кадәр биргәне юк. Һәм гомумән ул минем шалтыратканга телефонны алмый, эштә миннән качып йөри. Миңа нәрсә эшләргә кирәк? Ул миннән кача башлагач, мин инде юристларга мөрәҗәгать иттем. Иң башта претензия җибәрдек. Җавап булмагач инде судка дәгъва яздылар. Сез һәр вакытта да шундый зур сумманы документларсыз гына бирәсезме? Юк инде, сез нәрсә? Ул көнне ул бик нык ашыга иде һәм аннарысын мин бит инде аны яхшы беләм. Шикләнмәдем дә хәтта. Аннарысын мин акча тапшырганда минем дус кызым Алсу минем янымда иде. Ул барысын да күреп торды. Ялганлы, ул берни дә күрмәде. Сез нәрсә сөйлисез? Бүлдермәгез. Җавапчы, Гафу итегез. сезгә сүз биреләчәк. Рәхмәт итегез. Суд дәгъвачы вәкиленә сүз бирә. Хөрмәтле суд, без таләпләребезне законлы һәм нигезле дип саныйбыз.
Ышаныч белдерүчем чыннан да гражданин Сафинга 6 айдан соң 137 сум күләмдә акчаны һәм процентларны кире кайтарып алу турында телдән килешү нигезендә 130 мең сум акча тапшырган. Әлеге фактны раслау өчен дәгъвачы җавапчы белән аралашкан вакытта яздырылган һәм эш материалларына теркәлгән аудиоязма бар. Акча тапшырылган көннән соң инде 1 ел вакыт узса да, бүгенге көндә акчада процентларда дәгъвачыга кире кайтарылмаган. Демәк, сезнең аудиоязмагыз бар? Әйе. Нәрсә турында бу язма? Дәгъвачы белән җавапчы арасында телефоннан сөйләшүнең аудиоязмасы. Дәгъвачы үз телефонына яздырган. Мин аңа эш буенча шалтыраткан идем. Шунда яздырып алгандыр мөгаен. Җавапчы, сезгә сүз биреләчәк. Канат кабат сезгә кисәтү ясыйм, зинһар утырыгыз. Гафу итегез. Дәвам итегез, рәхмәт итегез. Минем әлегә бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, мин Мөхәммәтова Гөлшат Фаизовна белән бер оешмада машина йөртүче булып эшлим. Без аны белән берничә тапкыр чәй эчтек. Минем әнием авырый. Бәлки мин бу вакытта әйткәнмендер дә инде. Тик бу турыда зарланып, дәвалану акча сорау мондый хәл булмады. Сез нәрсә, Равил Ришатович? Сез бит үзегез миннән сорадыгыз. Карагыз әле. Мин монда нәрсәнең дә булса алай түгел диген сизгән идем инде. Ул һаман минем тирәмдә әйләнә. Ихтибар иттерәсе килгәндерме? Минем аның белән такылдыра вакытым юк. Эшләргә кирәк. Үпкәләгәндер күрәсең. Шуңа судка бирәгә булгандыр. Равил Ришатович, сез нәрсә сөйлисез? Дәгъвачы. Мин сезгә ярдәм итәргә тырыштым. Ә сез Дәгъвачы, үзегезне кулда тотыгыз. Мин Гөлшат Фаизовнадан акча алмадым. Телефоннан сөйләшүне мин кире какмыйм, без бит коллегалар. Аның Шахид Гарипова күрсәтмәләренә таянуы апачык, алар бит дуслар. Алдагы сорауларга минем вәкилем җавап бирәчәк. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы вәкиле, рәхим итегез. Хөрмәтле суд, мин дәгъвачы дәлил итеп китергән хокук мөнәсәбәтләренең булмавын әйтүдән башларга теләр идем. Судка тиешенчә рәсмиләштергән займ шартнамәсе яки расписка тапшырылмаган. Ышаныч белдерүчем дәгъвачы белән бернинди процентлар турында да алдан килешмәгән. Россия Федерациясе Граждан кодексының 161 статьясы нигезендә гражданнарның 10 мең сумнан артып киткән үзара арыш бирешләре гади язма рәвештә башкарылырга тиеш. Һәм дә Россия Федерация Граждан кодексының 162 статьясы нигезендә алыш-биреш гамәлләренең гади язма рәвешен үтәмәү якларны бәхәс килеп чыккан очракта алыш-биреш гамәлләренең һәм аларның шартларын раслау өчен шаһитлар күрсәтмәләре китерү хукукыннан мәхрүм итә. Шуңа күрә бу очракта шаһитлар күрсәтмәләре рөхсәт ителгән дәлил булып саналмыйлар безнеңчә. Дәгъвачы вәкиле, сезнең бу сорау буенча нинди позициягыз? Хөрмәтле суд, без каршылыгыбызны белдерәбез. Россия Федерациясе Граждан кодексының 807 статьясы нигезендә займ шартнамәсендә займ тапшыручы булып граждан торса, шартнамә займ суммасын яки башка предметны займ алучыга яки ул күрсәткән затка тапшырган мизгелдән төзелгән дип санала. Бу акча тапшырган мизгелдән төзелгән дип саналучы реаль шартнамә. Займ шартнамәсе нигезендә әйтмичә дә үзеннән-үзе аны кайтарып бирелү күздә тотыла. Аудио һәм видео язма Россия Федерациясе Граждан процессуаль кодексында мөстәкыйль испатлау чараларына кертеп карала. Дәгъвачы акча тапшыруын һәм җавапчы белән хукукый мөнәсәбәткә керүен нигезләгәндә җавапчының акчаны бурычка алуны кире какмау аңлашылган әңгәмәнең аудио язмасына таянырга хокуклы. Дәгъвачы тарафыннан судка язма кайчан, кем тарафыннан һәм нинди шартларда алынуы турында мәгълүмат бирелде. Җавапчы үзе язманың дөрестлегенә шикаят белдерми, дәгъвачы белән телефоннан сөйләшүләрен кире какмый. Тәҗрибә күрсәткәнчә, кайчакта мондый аудио язма үзенең дөрестлегенне раслау өчен бердән-бер мөмкинлек булып тора. Ышанычлы мөнәсәбәтләрдә торучы затлар, туганнар, дуслар, еш кына икенче якның намуслы булуына ышанып, документларны рәсмиләштермиләр. Бу очракта да әлеге аудио язма дәгъвачының дөрестлеген испатлау өчен бердән-бер мөмкинлек булып тора. Мин бу очракта гражданин Сафинның хукуклары бузылуын күрмим.
Яздырылган сөйләшү шәхси интим серләргә кагылмый, ә якларның ачык судта тикшерү предметы булган мөлкәт белән бәйле хокукый мөнәсәбәтләренә кагыла. Хөрмәтле суд, без дәгъва гаризасын канәгатьләндерүне сорыйбыз. Нәрсә алай ярыймы дисең, гафу итегез, соң сөйләшүне без яздырырга ярамый? Кулда тотыгыз үзегезне. Ушын син, ә? Утырыгыз. Миңа утырып килгән атаган. Так, җавапчы вәкил, рәхмәт итегез. Без риза түгел, протест белдерәбез. Россия Федерация Конституциясының 23 статьясы нигезендә һәркем хат язышу, телефоннан аша сөйләшү, почта, телеграф һәм башка төрле хәбәрләшүләр яшеренлегенә хокуклы. Шуңа күрә бер якның ризалыгыннан һәм аудиоязма үткәрү турында нинди дә булса алдан хәбәр итүдән башка законны бозып ясалган аудиоязма юридик көчкә ия булмый һәм суд карарына нигез була алмый. Ул вакытта, хөрмәтле судья, әйдәгез, Алсу Фәритовнадан сорау алыйк. Гөлшат Фәйзовна, без Алсуфәрдиннән сорау алу турында сорый алмыйбыз. Ул бит акча биргәндә шаһит булган кеше. Димәк, шаһитне чакырмакчы буласыз. Әйе. Россия Федерациясының утырыгыз. Россия Федерациясының Граждан кодексының 162 статьясының 1 пункты нигезендә суд шаһиттан сорау алу үтенечнамәсен канәгатьләндерми. Яклар, сезнең башка гаризалар, үтенечнамәләр бармы? Әйе бар, хөрмәтле суд. Ышаныч белдерүчем һәм җавапчы арасында булган сөйләшүнең аудиоязмасын һәм аудиоязманың текст рәвешендә кәгазьгә күчермәсен эш буенча дәлил буларак эш материалларына теркәвегезне сорыйм. Җавапчы, сезнең фикерегез? Мин законны бозу юлы белән алынган аудиоязманы теркәүгә каршы киләм. Суд әлеге аудиоязманы һәм сезнең кәгазь күчермәләре бар. Әйе. Һәм кәгазь күчермәләрен эш материалларына терки. Суд утырыш сәркәти баша бирүгезне сорыйм. Суд дәлилләрне тикшерүгә күчә. Аудиоязманы куегыз. Әйе, Равил Ишатович, тыңлыйм. Хәерле көн, Гөлшат Фәйзова. Тагын бер чыганым өчен гафу итегез. Иртәдән сезнең вакытыгыз юк иде. Без сөйләшеп тора алмадык. Миңа сездән бурычка акча сорарга да бик уңайсыз инде, ләкин авыр хәлгә калуым әниемнең каты авыруы сәбәпле сорамыйча да булмый. 130 мең сумның шактый зур акча булуын аңлыйм. Siz yine biləsiz, min sizə barısında prosentlары белән кайтарам. Әйе, билгеле, Равил Ишатович, бөтен кеше дә авырып китәргә мөмкин. Так, мин бүген кич банктагы счеттан акча алам. Бүген нинди көн соң әле? Бүген 1 сентябрь. Ярый, яхшы ай башы икән. Шунда ки, акча банкка процентлар алу өчен салынган шул. Борчылмагыз, процентлары белән кайтарам. Акчаны бары тик ярты ялансы гына кайтара алам. Яхшы. Так. Әйдәгез алайса, бүген 19 сәгатьтә Ибрагим форумындагы банк янында очрашыйк. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлшат Фәйзовна. Очрашуга кадәр. Дәгъвачы, сез бу язманы акча тапшырган көнне яздырдыгызмы? Әйе, хөрмәтле суд. Җавапчы, бу сезнең тавыш икәнлеген раслыйсызмы? Минеке түгел. Ничек синеке түгел? Минем тавыш түгел ул. Мин сездән акча алмадым. Ничек алмадың? Алмадым мин сездән акча. Бу тавыш минеке түгел. Җавапчы, алайса нишлибез? Экспертиза билгелибезме? Конечно, экспертиза Төсендә билгеле. Әйе, без риза. Җавапчы, дәгъвачы риза, сез ризамы? Әйе, минеке, тавыш минеке. Бу бәлки минем ышаныч белдерүчемнең тавышы дадыр, ләкин моны дәлил буларак карарга ярамый. Аңлашылды. Яклар, сезнең өстәмә аңлатмалар бармы? Юк, хөрмәтле суд. Хөрмәтле суд, бу ышаныч белдерүчемнең тавышы булуы да мөмкин, ләкин моны дәлил буларак карарга ярамый. Яклар, өстәмә аңлатмаларыгыз бармы? Юк, хөрмәтле суд.
Юк, хөрмәтле суд. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алышуга күчә. Дәгъвачы. Таләпләребезне хуплыйбыз. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Ышаныч белдерү өчен бурычка акча алмаган. Суд карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Акча тапшыру белән бәйле барлык алыш-биреш гамәлләре язма рәвештә башкарылырга тиеш. Яки бүген кабул ителгәнчә банк аша акчаны күчерергә мөмкин. Без бу ситуациядә күргәнчә, гади язма рәвешен үтәмәү бәхәс килеп чыккан очракта якларны шаһитлар күрсәтмәләреннән таяну хокукыннан мәхрүм итә. Дәгъвачының яклар арасындагы килеп чыккан ситуацияны телефонга яздырып алуы яхшы булган. Шартнамәгә караган мәгълүматны телефонга яздыру тыелмаган. Һәм инде әйтергә кирәк, суд статистиканы игътибар итсәк, 2019 елның барлык каралган эшләр саны буенча заем шартнамәсеннән һәм кредит шартнамәләреннән килеп чыккан бәхәсләр икенче урында тора. Ягъни бу бик нечкәлеккә һәм ул бу мәсьәләгә җаваплырак килүне таләп итә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Гөлшат Фаизова Мөхәммәтованың Равил Ришатович Сафинга карата заем шартнамәсе буенча бурычны һәм процентларны түләттерү турындагы дәгъва гаризасын канәгатьләндерергә. Сафиннан Мөхәммәтова файдасына төп бурыч суммасын 130 мең сум, акчадан файдаланган өчен процентларны 15600 сум, дәүләт пошлинасын түләт чыгымнарын каплау хисабына 4100 сум түләттерергә. Суд карарына 1 ай эчендә апелляция шикаяты бирелергә мөмкин. Яклар, суд карары сезгә аңлашылдымы? Шуның белән процесс тамам. Әйдә. Тамамы сипеп җиткән.